Табиб буларак безне кызыксындырган тагы бер сорау бар. Сез табиб буларак инде дөрес аңларга кирәк бунда. Без табиб түгел, без алып баручылар гына. Менә бар бит инде баланы медицина юлы буенча дәвалау, һәм тагын халык медицинасы дигән төшенчә. Ул менә авырый башлаганда инде температура дикме шул температура төшерүгә бәйләнеп әйтсәк, төрле үләннәр, төрле кайнатмалар куллану, тәнгә инде төрле сыйкшалар, мазлар сөртү. Сез моны ничек кабул итәсез? Мондый алымнарны кулланырга ярыймы яки юкмы? Балалар табибы буларак мин бу үләннәргә тискәре дип әйтсәм бик үк дөрес булмас, чөнки үләннәрнең бит инде аларның үзләренең файдалы да ягы бар, һәм шулай ук тискәре ягы бар. Сез үзегезнең балагызга аның нинди тәэсир иткәнен белмисез. Һәм әгәр дә инде үләннәр белән генә балагызны лечить итәсегез килә икән, давалыйсыгыз килә икән, ул вакытта инде әлбәттә безнең табибларыбыз бар, алар белән киңәшләшеп эшләргә ярый. Ләкин үзлегегез белән, үләннәр белән баланы дәваларга ярамый. Аңлашылды? Рәхмәт. Рәхмәт бик зур.